Әнинең нинди кадерле, кеше тормышында әһәмиятле зат икәнен искәртеп тору бер дә урынсыз. Чөнки һәммәбез беләбез, кеше гомеренең башыннан алып ахырына кадәр озатып баручы изгелекләр барысы да шул әни сүзе белән бәйләнгән. Без барыбыз да бүгенге көндә кемнәр генә булмыйк, башлангычыбыз белән, гомеребез, белемебез, тәрбиябез белән әниләргә бурычлы. Әнкәйләр иң зур ихтирамга ия кешеләр. Безнең әниебез дә нәкъ шундый хөрмәткә лаек кеше, дип башланып китә киләсе хат юллары. Югары Яркәй авылында гомер кичерүче әниебез, дәү әнием Элиза Хәмиджан кызы Гыйлметдинова нәкъ бүген 13 август көнне 55 яшьлек юбилейын каршы ала. Шушы уңайдан без балалары аны истәлекле гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгагын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Безне дә үзе кебек итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә ул безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын сүндерми саклаучы иң изге, иң кадерле илаһи зат. Чыгышы белән Лаяшты авылыннан ул. Мөслимә һәм Хәмиджан Хәсәновлар гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килгән якыныбыз. Башлангыч белемне туган авылында ала. Арытаба белем камилләштерергә Уфа шәһәренә юллана ул. Касыйм Дәүләткилдиев исемендәге Республика художество гимназия-интернатында тәрбияләнеп, арытаба югары белемне Башкорт дәүләт университетында ала. Укытучы һөнәрен үзләштерә. Кадерле кешебез гомерен мәгариф өлкәсенә багышлады. Күп еллар югары Яркәйнең 3нче урта мәктәбендә эшләде. Бүгенге көндә район үзәге 1нче гимназиядә хезмәтен сала. Математика фәненнән укыта. Эшендә зур ихтирамга лаек кадерлебез. 1988 елда әтиебез Түбән Яркәй авылы егете Булат Риф улы белән танышып, кавышып, чәчләрен чәчкә бәйлиләр. Шушы мәхәббәтнең җимешләре булып, без кызы һәм улы дөньяга килдек. Тик 24 ел матур гомер кичергән мәлдә генә кадерләребезне аерып, йортыбызга кайгы килде. 2013 елның матур җәендә әтиебез эш урынында якты дөнья белән хушлашты. Шушы зур кайгыларны бергәләп җиңәргә тырышып бүген инде без әниебез янында тормыш көтәбез. 55 яшь ул күп тә, аз да. 55 яшь ул олы юл. Төрлесе булгандыр юлда. Юллар җиңел булмый ул. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларында аумадың, йыгылмадың. Кадерле әниебез, бүген юбилейң көнне сиңа тик рәхмәт сүзләре генә җиткерәбез. Барысы өчен гомеребез, чиста намусыбыз, саф тәрбиябез, затлы тормышыбыз, бәхетебез өчен. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча, безнең өчен гел сөенеп яшә. Без сине бик яратабыз. Теләкләрең бары изгесен, бары яктысын, чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Кырыштай ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, эшеңдә зур уңышлар, балаларыңның кадер-хөрмәтен һәр вакыт тоеп яшә. Күңелкәең синең назга тулы, барыбызга тигез бүләсең, безнең өчен яшәү сиңа Ходай насыйп иткән бүләк күрәсең. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә безнең өчен җирдә, син иң изге һәм иң кадерле. Иң изге теләкләр белән балаларың, кызың Луиза, киявең Ринат, улың Артур, оныгың Гүзәл. Хөрмәтле юбилярыбыз Элиза Хәмиджан кызы, якыннарыгызның изге теләкләренә кушылып, без дә сезне 55 яшьлек юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Тәнегезгә Ходай сәламәтлек бирсен, бәхет, шатлык узата барсыннар.
язмышларда сезгә гел яхшылык, гел уңышлар гына язсыннар. Çiçeklerge dingelep maturum dip Enkey mini koşup olasın Çıkan soyun yırak yollarıma Dığaların kılıp qolasın Minim için utılar yutasın Sin şadlık daryaları kişesin Dimesin dip durmuş salkınları Жылы жиллер булып исәсең Минем өчен утылар ютасың Син шатлык дарьялары кичәсең Тимәсен дип тормыш салкыннары Жылы жиллер булып исәсең Nazılarında min sabıyın sinin bugünüde Kiңeşlerin birip yaşa jirde Koyaş bulup balkı kügemde Minim üçün utalar yutasın sin Şadlık daryaları kişesin Dimesin dip durmuş salkınları Жылы жиллер булып исәсең Минем өчен утылар ютасың Син шатлык дарьялары кичәсең Тимәсен дип тормыш салкыннары Жылы жиллер булып исәсең Kabul bulsun izigi tilagim Bala qoşun qaytıb qonar üçün Bu sinenke yeşil tiragim Minim üçün utalar yutasın Sin şadlık daryaları kişesin Dimesin dip durmuş salkınları Жылы жиллер bulub isəsin Minim üçün utalar yutasın Sin şadlık daryaları kişesin Dimesin dip durmuş salkınları Жылы жиллер bulub isəsin Bala qoşun qaytıb